Сәлем. Сәлем. Мин сезне күрүемә бик шат. Сәфинә, син кирпеләрне яратасыңмы? Бик яратам. Алар шундый нәни һәм матур. Әйдә бүген үзебез кирпе ясап карыйбыз. Әйдә, нәрсә белән? Пластилин белән. Аңлат әле ничек ясарга? Пластилинны алабыз, сиңа нинди төс ошый? Менә пластилиннан түгәрәк ясыйбыз. Пластилин каты, жылытырга кирәк. Әйе шул. Килеп чыгамы? Әйе. Минеке әзер. Бу кирпенең тәне була. Ә хәзер нәрсә эшлибез? Ә хәзер энәләрен. Минеке әзер. Ә күзләре кая? Хәзер. Минем кирпем матуррак. Әйе. Минем кирпе әзер. О, алмасы да бар. Бик матур килеп чыккан. Рәхмәт. Синеке дә матур. Рәхмәт. Ә ни өчен кирпенең энәләре бар? Ә моның турында без тапшырулар караганнан соң сөйләшәбез. Карыйбыз, дуслар. Сәлем шаяннар. Сезнең өегездә йорт хайваннары бармы? Бар икән, димәк сез ветеринар, ягъни мал табибы дигән һөнәр белән таныштыр дип уйлыйм. Хәзер мин сезгә ул һөнәр турында сөйләячәкмен. Киттек! Өендә эт, песи, куян асраучылар шактый күп. Кеше кебек үк аларга да кайчак табиб ярдәме кирәк була. Табибның да гадие түгел, хайваннар турында барысын да белә торганы. Андыйларны ветеринар дип әйтәләр. Без бүген ветеринария клиникасында 4 аяклы дусларыбызны ничек дәваларга икәнен беләсең килсә, алдагы минутларда бездән аерылма. Мал табибы бик кирәкле һәм әһәмиятле һөнәр. Ул хайваннарга прививкалар куя. 4 аяклы дусларыбыз авырый башласа, аны дәвалый, хуҗаларына файдалы киңәшләр бирә. Кыскасы, йорт хайваннарын ничек тәрбияләргә икәнен ветеринарлардан да яхшырак белүче юк. Ветеринарларның төрлесе була. Мәсәлән, зоотехник, зоопсихолог, иполог, филинолог һәм башкалар. Кешеләрдән аерылмалы буларак, хайваннар теге җирем авырта, бу җирем авырта дип әйтә белмиләр. Шуңа күрә ветеринар эшләре бик тә авыр. Күп белергә, күп укырга, анализлар алып җәнлекләрнең нәрсә белән авырганын ачыкларга кирәк. Сейчас мы с тобой измерим температуру собаки. Ветеринарлар сыер, ат кебек зур малларны да, попугай, диңгез дуңгызы кебек кичкенә җәнлекләрне дә дәвалый. Аларның ырлавыннан, тешләвеннән дә курыкмый. Бу һөнәр ияләре һәр мал белән уртак тел таба. Җәнлекнең эше авыртамы, яисә аягы җәрәхәтләнгәнме, һәр вакыт ветеринар ярдәмгә килә. Кайбер ветеринарлар хәтта төнлә дә эшли. Ни өчен дигәндә, 4 аяклы дусларыбызга тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ярдәм кирәк булырга мөмкин. Берешь укол. Ваточку тоже возьми. Держи. Давай я поднимаю крыло. Кыскасы, айболитлар әкияттә генә түгел, чынлыкта да була икән. Мал табибы булып эшләр өчен кыю булырга һәм күп укырга кирәк. Әлеге һөнәр ияләре үз пациентлары турында барысын да белә. Он болеет. Хорошо. Он болеет, да. Борынгы бабаларыбыз кыргый хайваннарны кулга иялештергән вакытларда ук ветеринарияга нигез салынган дип санала. Августның 31-дә аларның һөнәри бәйрәмнәре. Россиядә аны инде 8-нче мәртәбә билгеләп үтәләр. Ветеринар булу һәркемнең кулыннан да килми шул. Җәнлекләрне ярату, аларга ярдәм итү, алардан курыкмау шарт. Әгәр дә синдә шундый сыйфатлар бар икән, үскәч ветеринарлар рәтенә син дә кушыла аласың.